Тапшыруыбызны башлап, экраннар алдына Николаевка районы Тепловка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Сәгид Усман улы Мартышевны чакырып алам. Бүген ул үзенең 76 яшьлек матур туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше София Исмаиловна, Сызран шәһәреннән улы Илдар тормыш иптәше Райня, Тольяттидан кызы Наилә тормыш иптәше Саид, кызы Гүзәл тормыш иптәше Рафаэль, Самарадан оныгы Асия тормыш иптәше Илфат, Илнар тормыш иптәше Регина, Кәрим тормыш иптәше Камилә, Казаннан Расимә тормыш иптәше Альберт, Лилия, оныкчалары Риналь, Иделия, Даниэль һәм Ралина котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз әтиебез үз гомерендә агачларны да күп утырткан, малай да үстергән, кызлар да тудырган. Туган нигезендә олы йортта төзегән, уңган булган ир. Әниебезне ярты гасыр хөрмәт итеп яшәүче тормыш юлдашы, улы һәм кызларының олы терәге, оныкларының сөекле бабасы, бер туганнарының җылы йөрәкле кардәше, олысы, кешесе белән уртак тел табып яши белүче авылыбызның хөрмәтле кешесе. Һәр кемгә ярдәмчел, олы җанлы кеше. Гомер күзләренә кереп барсаң да, әле син һаман яшьләр кебек җитез, төгәл, бар эшкә дә өлгерәткәй. Әнкәй белән балаларыңа гомер бүләк итеп, барыбызны да өйләндереп, кияүгә биреп, олы тормыш юлына аяк бастырдыгыз. Хәзер дә безнең өчен янып яшисең, алны-ялны белми дөнья көтәсең. Килен кияүләреңне үз кызың, улларың кебек яратасың. Бик тә тәмле телле, олы йөрәкле газиз кешебез син. Оныкларыңны тәрбияләргә дә вакыт табасың. Без бүген бик бәхетле. Әтиебезнең сәламәт булуы олы бәхет. Янәшә бездә кайгы-хәсрәтләр күрми, авыруларга бирешми. Әнкәй белән тигезлектә әле тагын озак еллар яшәсәң иде. Туган нигезебезнең учагын сүндермичә саклап, балаларыңны, оныкларыңны үз яныңа җыеп, кулаш җәеп каршылап, аркадан сөеп озатып калучы әтиебезгә теләкләрнең иң олысын телибез. Киләчәктә дә Аллаһы Тәгалә биргән гомерне ныклы сәламәтлектә, кайгы-хәсрәт күрмичә, шатлык-куанычлар белән пар канатлы килеш үткәрергә язсын. Кешелекле, гади булган өчен күпләр сине якын үз итә. Кешеләргә кирәк, терәк булып яшәүләргә җирдә ни җитә. Кояш сыман кебек һәр күңелгә күпер сала синең карашың. Язда чәчкән гөлләреңне җыеп, үтсин айлар, еллар арасын. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора өй эче. Тормышны сөеп яшәргә сүнмәсен әткәй кешең. Бүген сиңа 76 яшь, ә син һаман яшь әле. Кирәк булып, терәк булып, 100-гә кадәр яшә әле. Хөрмәтле Сагит Усманович, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Qadrligina gümrüne bugün tağı bir yıl üstele üste Xuday bəxit üyüp qaygı hasretine üsteme yaşa jirde bugün gideyik yaşa rahat qaygı bilmede gönler bidolu bik tagaziz qadrligina kimgede gönler bidolu bik tagaziz qadrligina kimgede qadrligina gümrüngde o'zing kebeklarni izlama sen bit birovgina boshqalarni o'zingga tinglama yasha jirda bugungidek yasha rahat qayg'u bilmada g'amlar bidul bik tagaziz qadrligina
Bit kadirligine gımerinin Unut eli ağır şakların